Башкортостанда кино сәнгатен үстерү һәм федераль проекттарды ялеп итү өчен айрым комиссия булдырырга. Стартамакта үткән иҗади индустриялар буенча совет утырышында федераль эксперт, продюсер Сергей Кальварский шундай тәкъдим индерде. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Әмир Абдразаков исемендәге Башкортостан киностудияһы директоры, Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Юнир Аминев. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Юнир Минибаевич, шулай итеп Башкортостан Республика башлыгы Ради Хабировтың тәкъдиме менән иҗади индустриялар советы булдырылган һәм моның бына утырышы үтте. Кинога нинди игътибар бирелде бу совет утырышында? Сергей Анатольевич Кальварский үзенең тәкъдимен әйтте инде, бездә булырга тиеш кинокомиссия, система ребейт. Ул бездә система Башкортстанда әлеге вакытта юк, уның өстеннән эш алып барыла инде. Ул Чөнки төрле төбәктәрдә бар, ул мына Краснодар краенда, Калининградта, Пермьдә бар шул. Мына киношниклар киләләр, Мәскәүдән мәсәлән киләләр, 10 миллионга фильм төшерәләр, шул кинокомиссиясендә ултыра инде теге возврат денег инде. Мына 20% төбәктә улар ма гостиницага түләһәләр, ашаһалар, шул чектарды биреп, шул нәмә эшләгән. Безгә улар экономический үдәрә вклад эшләйләр, безнең кешеләрдә ялла битәләр, бездә төшерәләр, без шул аксаларын бездә кулланалар да, һәм дә улар әдрәк икенче процентларын үденә алалар инде. Һәм безнең белгечләребездә эше булдырмай федераль проектларда катнаша килеп сыга. Иң мөһиме шул бит инде иҗат кешеләре. Әлбәттә, без катнашабыз, әлеге вакытта без моны киностудия буларак, без уларга үзебез ташлама эшләйбез. Хакы ягына моны мәсәлән камералар белән арендага кыйммәтрәк булһа, Мәскәү хактары менән без ярышмайбыз, камерак бирәбез. Әлбәттә, уларга әйтәбез, бездә төшерһәк, без һезгә административ яктан да ярдәм итәсәк, һәм дә оборудование яктан да ташлама эшләйбез дип. Шуңа карата безгә менә әлеге вакытта гына менә 3 проект безнең Башкортстанда төшерелде инде менә. 2 проектта без эшләнек. Мына домашний каналына мына за финишной чертой төшердек бит инде, һәм дә мына Сокольники дигән фильмда төшердек интернет сәлтәрләренә. Улар бөтәһе сериалдар. Мына ТВ3 каналы бездә төшереп йөренә бит инде. Мына бу креатив индустриялар безгә креативный директор ТВ3 каналының Вячеслав Асхатович Благодарский килде бит инде. Шуннан да мен әйтәм бит инде, Асхатович булган безнең кеше инде тәм, мен Салаваттыкка якташ булып сыкты хәтта. Безнең якташ булып сыкты, шуга әйтәм, көлешеп алдык, тәйләшеп. Вячеславка әйтәм, әйдәк, безнең Башкортстанга килеп киноларда төшерәләр, безгә бит инде һәйбәт була ТВ каналларда, һәм фильмнарыгыз безнең Башкортстанда төшерелһә, ул бер яктан бит инде таныту безнең республикага. Мына шул кинокомиссиялар шул яктан һәйбәт таныту ягына, туризм ягына, мына әгәр дә мәгәр Өфөне күбрәк төшерһәләр, Өфө хәрефтәре булһа, Башкортстан үзебезнең брендтарды күрһә, Башкорт балын күрһәтәк, аттарыбызды күрһәтәк, ул туризм яктан ялеп итәлә инде. Һәм дә туристлар күбрәк килә башлай. Шул яктан кинокомиссия һәйбәт инде. Һәм икенче яктан ул әйткәнемсә иҗади кешеләребезнең федераль проектларда катнашуы бу иҗат кеше өчен һәрвакыт мөһим. Шулай бит, үз калганда гына кайнамау, ниндидер яңа проектларда катнашу, тәҗрибә туплауда. Мына мәсәлән Мәскәүдәкеләр төшерәләр, безнең мына егетләр, кызлар эшләйләр, художник костюмы, операторлар да, инженерлар да, световиклар да эшләйләр. Алар беренчедән үзләре мына Мәскәүдәкеләр менән эшләп өйрәнәләр, ничек Мәскәү безнең киношниклар эшләй, шул яктан бер яктан бушлай уку дип тә әйтергә була, һәм дә акса яктан да зарабатывать итәләр инде. Уныһы бар. Әлбәттә, фильмнарда безнең киностудия, федераль каналларда, фильмнарда киностудия Башкортстан менән төшерелгән дип язылып сыкка, миңа үземә куанычлы, чөнки горурлык. Фильм өчен менә түгел, бөтен республикасын горурлыгы. Мына Филипп Абрютин буга тиклем бит инде Саня Газу 2 сезонын безнең павильонда төшерде бит инде. Шуннан Елена Дубровский килеп Питердан килеп төшерде бит. Мына Карачаево-Черкесияга барып төшердек, мына испытание булым. Айнур Аскаров барып Свердловск киностудиясында Буран фильмында төшерде бит инде. Мына шундай бергә эшләү, бер яктан һәйбәт тә, еңелрәк тә, һәм дә ул танышу, үсү, өстеңдән эшләү дә шул яктан бик һәйбәт дип әйтәм. Һәм үзеңдә танытуда. Бына соңгы вакытта төбәк кино дигән төшенчә турында федераль каналларда, федераль яңалыктар хезмәтләрендә күрергә мөмкин.
Һез килешәгезме? Бундай күренеш бармы? Төбәк киноһы дигән һүз Рәсәйдә ныгынып китерме? Үзе урын табырмы? Ул әлеге вакытта мына санкциялар булгас, мына быга тиклем Украинала күп Мәскәү федерал фильмдарды төшергәннәр бит инде. Әлеге вакытта Белоруссияла күп төшерелә. Шуннан мына Пермгә хәзер кинокомиссия булгас, шунда баралар төшерәләр. Краснодарский край, Калининградта бик тә күп фильмдар төшерәләр. Мына безнең Башкортстанга мына яңа сак килә башланылар. Һәм дә без мына Свердловск киностудия менән директор менән Виктор Шайдер менән Уральский кинокластер дип союз эшләргә булдык. Һәм дә шунда безнең договорда Пермь инһә бик тә һәйбәт булыр иде, чөнки мына уларга оборудование җитмәй икән, без уларга ярдәм итәбез шул договор буенча. Актерларга кирәк икән, без актерлар елеп фестивальләрдә бергә эшләргә, бәлки ул Мәскәү федерал грантларына бирергә ярдәм итеп, шул съемкаларда эшләргә бергә дип, шул яктан Уральский кинокластер развитиены эшләп ятабыз инде. Ягъни бу төбәкләрнең берләшүе дип Ул була. беренчедән берләшү, чөнки мына Себердә гел берләшеп яшәйләр, Кавказда берләшеп яталар, без кино өлкәләре эшләгән кешеләр. Шуннан без дә уйланык та, әйдә Уральский кинокластер эшләйек дип, Калининградта уйлашып кайттык та, мына арт корылтайда килеп без договор култамга куйдык бер-беребезгә. Төбәк киноһы дигән һүз менән килешәгезме? Ундай күренеш бармы? Бар, төбәк киноһы. Мына безнең Башкортстан фильмдары, безнең режиссерлар төшереп килә бит инде. Горурлык, безнең мына грантта булуы менән дә горурланабыз, чөнки грант булгас, безнең Башкортстан башлыгы 50 миллион бергәс, инде бездә үсеш китте бит инде анимация яктан да, док фильмдарда һәм дә тулы метрлы фильмдарда. Шундай мына поддержка региональ яктан булһа, без үсәсәкбез, артабында үсәсәкбез, чөнки елына элек бер фильм төшерелһә, 2, быел мына уже 3, 4 булып китә бит инде. Безнең Оскар, Айнур Оскаров төшереп килә, Булат Юсупов төшерә, союз кинематографистов та безнең Зухра Дикатовна эшләп килә бит инде. Роман Пожидаев та, мына Вилюра Исандавлетова мына тулы метрлан быел мына ташлама әсәре бөтереп килә бит инде, эшләп премьераны ала бирһә эшләрбез. Үзебез дә тик ятмай, федерал грантларга үзебезнең идеяларыбызды бирәбез, һәм дә мына 2 документаль фильмга без гранттар алдык. Водяная, Почтальон дигән фильмды, һәм дә мына Отшельник дигән фильмда Белар тирәндә безнең Карт Бабаевда 90 яшьлектә төшереп калды инде, өлгердек инде. Һәм дә уларга бик тә нык охшай безнең фильмдар. 2 тапкыр грант алгас, улар мине комиссияга куйдылар. Хәзер мин членом комиссии фонда поддержки регионального кинематографа Лариса Оптовна. 22 елдан эшләй шулай бит. 22 елдан эшләй, мин шул хәзер шул комиссиялар булгас, үзем карап утырам, ниндәй регионнарда бара, кемдер күбрәк бирә грантларга. Ниндәй проектлар үтемле? Ниндәй проектлар үтемле, һәм дә әйтәм инде, безгә тагыла бирергә кирәк, чөнки эшләргә кирәк. Шәхесләребез бар тинегез, шулай. Шәхесләребез бар. Мына шул иң беренче, мына шул поддержка килеп сыкты фонд. Ана шуннан гына без ала башланык. Быга тиклем мин Рәсәйнең мәдәният культурына барганда, гел әйтәйин, безгә ярдәм кирәк, акча кирәк, теге фильмдар төшерергә, государственный тиде, бездә теге ярдәм бирмәй торганнар. Юк, тиде куялар иде. Хәзер мына шундай фондтар булгас, эшләргә була. Һәм бuna хәзер беренче проектта әйттек, грантка башкарылган. Әлеге вакытта нинди дәүләт заказы, дәүләт игътибары бар? Ташлама сәй, уны көтәбез премьераһын, унан тыш тагыла. Унан тыш дәүләт заказына килгәндә без мына төнне камурларын тыш эшләп беткәс, хәзер бит инде икенче мына Шаймуратов генерал торганда эшләп ята. Тулы метрлы мультфильм, аны студия Муха эшләй инде. Мына 2 елдан ашу эшләй, бик катмарлы, чөнки 3D фигуралы аниматикты ул эшләү авырга төште. Без уны мына быел декабрьгә төшереп эшләп бетмәкче булабыз инде. Әлбәттә, уга эшкә тотынгас инде кино караңгы. Шундай шәхес тә, сценарий яктан да Артур Абдрахманов менән Камил Бузыкаев продюсерлар, мин дә улында продюсер инде, шуның өстендә эшләп киләбез.
ул бик тә горурлык булырга тиеш, бит уятырга тиеш, горурлык тойгыгы дип әйтергә була инде безнең Башкортстаныбызда, чөнки Рәсәйдән алганда моны төбәктәрдән беркем дә шулай тулы метрлы янһүрәттәр эшләгәннәре юк иде. Һәм дә төрле фестивальләрдә, площадкаларда моны выступать иткәндә үз әйтәләр инде, какие вы молодцы, башкиры дип теге, какие у вас хорошие поддержки. Шәхестәребез шундай, әлбәттә алар турында эшләмәм мөмкин түгел. Мин гел дә әйтәм, горурлан, безнең Башкортстанда шәхестәр дә бар, тарих та безнең көчле, мәдәният та әйбәт. Безгә моны шул баягы кинокомиссия дигәндә Мәскәүдәкеләргә әйтәм инде, продюсерларына, безгә килегез, бездә Таудар да бар, Ялан да бар, Моногорада, бәләкәй калаларда бар, зур калалар бар, моны безнең Өфөлә матур бит инде. Шуннан элекке авылдарда бар, моны теге Белорет районында бит инде бик матурлы авылдар бит инде, теге электән калган. Әдер локациялар бездә күп, һәм дә Аллага шөкер, безнең театрдарыбыз да бар, актердар да бар дип әйтергә була. Шуга аларга әйтәм, килегез, бездә төшерегез. Сынапта үҙебеҙҙә төшөрөлгән киноларҙы экранда тиҙҙән күрергә насип булһын тигән теләктәбеҙ. Һеҙгә ижади уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, Әмир Абдрасаҡов исемендәге Башҡортостан киностудияһы директоры Юнир Әминев менән башҡорт киноһы тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.